эй, гражданина, ты туда не ходи, ты сюда ходи. Үзбәкстанда туган, Үзбәкстанда яшәгән. Рәхмәт сиңа, Үзбәкстан. Бөтен җирдә ишеттем, бөтен җирдә эндәштеләр. Татар, татар, татар дип дәштеләр. Рәхмәт сиңа, Үзбәкстан. Рәхмәт сиңа, үзбәк. Татар икәнемне онытырга бирмәгән. Әни, сиңа да бик зур рәхмәт. Татар рухын сеңдереп, мине тәрбияләгән. Һаман истә, онытмыйм сине. Әни, рәхмәт. Can, merhabetli can, ani can, merhabetli can. Rəhmət sina biz bulğana, rəhmət üstürgəngə, rəhmət tərbiyəgə, min rəhmət, bul sələmət, min rəhmət, bul qənəğət. Sinin жылың bizgə bik rəxət, bizgə bik əybət, bizgə bik gerək, bizgə bik gerək. Ondan başqa bulmu yaşap, bulmu yaşap, bulmu yaşap, bulmu yaşap. Жылы якларда җимешләр үсәләр дә пешәләр, безгә дә шулай үсәргә пешәргә дә кирәк. Әни жылы безгә бик кирәк. Жылы якларда җимешләр үсәләр дә пешәләр, безгә дә шулай үсәргә пешәргә дә кирәк. Бул, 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 бул. Әни җан, мәрхәбәтле җан, әни җан, мәрхәбәтле җан. Рәхмәт сиңа без булганга, рәхмәт үстергәнгә, рәхмәт тәрбиягә, мең рәхмәт. Бул сәламәт, мең рәхмәт, бул канәгать. Синең җылың безгә бик рәхәт, безгә бик әйбәт, безгә бик кирәк, безгә бик кирәк. Моннан башка булмый яшәп, булмый яшәп, булмый яшәп, булмый яшәп. Җылы якларда җимешләр үсәләр дә пешәләр, безгә дә шулай үсәргә пешәргә дә кирәк. Әни жылы безгә бик кирәк, җылы якларда җимешләр үсәләр дә пешәләр, безгә дә шулай үсәргә пешәргә дә кирәк. Әни җан, мәрхәбәтле җан, әни җан, мәрхәбәтле җан, әни җан, мәрхәбәтле җан, әни җан, мәрхәбәтле җан. Бул, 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 әни җан. Слушай, доцент, ты был когда-нибудь маленький? Был. У тебя папа, мама. Был. Был. Зачем ты такой злой?